Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Бүген дә монда чәчәкләр китерәләр. Бер ел үтеп тә китте. Бу ел безнең өчен бик авыр булды. Казанның 175-нче гимназиясендә булган фаҗигагә 1 ел. Искә алу чараларыннан Гөлнас Сейфетдинова. Елның иң зур вакыйгасы. Biz barımızda şu zor bayramga kelib, tag'in izgi җирдә дуалар кылып бергәлекне күрсәтсәк, безнең өчен, татарлар өчен, ислам өчен бу бик мөһим. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итү чаралары турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Сугыш чоры тарихының җирдәге тирән эзләре. Февральдә туктатылгач ул окоп ниләр эшләре инде ул кырлар битен киләчәктә нигә кирәк булганнар бит игенчелеккә аланы күпчелек каплаганнар. Казан каймасы һәм күрше төбәкләрдәге саклану чараларына багышланган конференциядә Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Чечен сәнгате күргәзмәсе, бүреләр спектакле һәм милли ансамбль концерты. Все эти дни наши сотрудники культуры, работники будут обмениваться опытом. Татарстанда чечен мәдәнияте көннәре ничек узачак? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Бүген Татарстанда моннан 1 ел элек Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗигада һәлак булучыларны искә алдылар. 11 май иртәсендә 19 яшьлек егет мәктәпкә кереп, ут ачканнан соң 9 кеше үлде, 2 укытучы, 7 бала. 24 кеше җәрәхәтләнде, аларның кайберләре әле дә тернәкләнүен дәвам итә. Бүген мәктәптә искә алу көне иде. Гомерләре вакытсыз үзелгән укытучылар истәлегенә хәтер митинг узды. Мәктәпнең эчке ишек алдындагы хәтер бакчасы. Монда ремонттан соң һәлак булучыларның истәлегенә исемләп агачлар утыртылган. Бакчаны бүген чәчәкләргә күмделәр. Фаҗигада гомерләре өзелгәннәрнең туганнары, якыннары җыелган. Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева да монда ул агачларга истәлек тасмалары бәйләде. Мәктәп эчендә һәлак булучыларның фотолары янына чәчәкләр куйдылар. По согласованию с родителями и родственниками погибших. Әтиәниләр туганнары белән килешеп, без бүген укучыларны искә алырга дип мәктәп территориясендә очраштык. Узган ел 1 ел дәвамында әтиәниләр, мөгаллимнәр белән даими элемтәдә тордык. Барлык кирәкле эшләрне алып барабыз. Бүген арабыздан киткәннәрне искә алабыз. Вспомнить детей, почтить их память. Яңа уку елына бу мәктәпне тулысынча үзгәрттеләр, тышкы һәм эчке яктан да. Ул куркыныч хәлне берни дә искә төшереп тормасын өчен. Руслар әйтә, дәви пүсте дип. Шул вакыйга хәтле аннан соң шикелле яшибез. Мулла Нур Мустафин гимназиядә хуҗалык эшләре өчен җаваплы кеше. Ул мәктәпкә кереп килүче җинаятьче юлына беренче булып очрый, башы яралана. Мәскәү хастаханәсендә 58 көн дәваланып чыга. Шуның 1 аен реанимациядә ята. Әле дә табиблар күзәтү астында. Тормышның кыйммәтенә башка төрле карыйсың, яшәүнең кыйммәтенә башка төрле карыйсың. Аны бөтен кешегә эшкәрә белмәсәң дә врачларга рәхмәтем бик зур. Ансы сүзләр. Инде яртым мие күпмедер мие булмаган кешене аякка бастырдылар. Ул яңа уку елы башыннан кабат шушы эшенә яраткан коллективы укучылар янына кайта. Монда хатыны белән бергәләп эшлиләр. Үлгәннәрне искә алырга кирәк, ләкин андый вакыйгаларны искә алмаска кирәк дигән принципта яшим. Мәктәп янында бүген кабат хәтер мемориалы барлыкка килде. Һәлак булучыларның исемнәре язылган. Казанлылар кызыл, ак розалар, канәфер чәчәкләре китерә. У нас тоже такого же возраста дети. Безнең дә балаларыбыз шул ук яшьтә. Теге елны шушы көнне ничек авыр булса, быел да шулай. Берни үзгәрмәде. Шулай ук моңсу һәм авыр. Просто тяжело. Такое. Бер ел үтеп тә китте. Бу ел безнең өчен бик авыр булды. Безгә генә түгел, бөтен балаларга, безнең мәктәптәге балаларга, укытучыларга. Искә алырга килдем инде балаларны, кызлар да, малайлар да вафат булдылар бөтенләй. Әтиәниләргә түземлек, сабырлык. Бүген һәлак булган балалар һәм мөгаллимнәр истәлегенә күккә 9 күгәрчен ышырдылар. Гөлнас Сейфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.
Быйыл Бөек Ватан сугышы елларында Казан коймасы һәм Чувашия Республикасындагы саклау курылмасы төзелгәнгә 80 ел була. Шушы дата уңайыннан күрше ике республикада патриотик марафон узды. Бүген ул Казанда зур тантана белән тәмамланды. Анда катнашырга Чувашия Республикасы башлыгы Олег Николаев килде. Казан Кремлендә аны Рөстәм Миңнеханов каршы ала, президент кунакка ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Үзенә Казан коймасы һәм саклау курылмасының 80 еллыгына багышланган истәлек медале бирделәр. Рөстәм Миңнеханов Бөек Ватан сугышы чорында төзелгән объект турында үз фикерен дә белдерде. До 108 тысяч человек только на нашем рубеже. На 100 человек это 12 лопат, ну, видать, носилки. Җитәкчеләр ике төбәк арасындагы икътисади хезмәттәшлек турында да фикер алышты. Товар әйләнеше 8 миллиард сумнан арткан Татарстан йөк машиналары, ягулык, ашламалар сата, Чувашиядән азык-төлек, аяк киеме, сантехника җиһазлары, буяулар да ала. Президент татар иҗтимагый оешмаларына ярдәм өчен Олег Николаевка рәхмәтен җиткерде. Татарстанда 1993 елдан уздырылучы Уяф бәйрәменә кунакка да чакырды. Шулай ук киләсе атнада Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган тантаналарга көтеп калачагын да әйтте. Мин Казан саммитына да, Уяф бәйрәменә дә киләчәкмен, чөнки Казан саммит миңа бигрәк тә якын. Мин анда 2020 елда да катнашырга теләгән идем, тик килә алмадым. Мин Дәүләт Думасында ислам икътисады юнәлеше буенча эшләдем. Группа, будучи депутатом Госдумы, я этим очень профессионально занимался. Тылдагылар батырлыгы марафоны Бөек Ватан сугышы елларында Казан коймасы һәм күрше республикадагы саклау курылмасын төзүчеләргә хөрмәт йөзеннән оештырылды. 1941 елның салкын кышында окоп казыганнар дошманны үткәрмәс өчен 100 көндә 300 чакрымнан артык озынлыкта саклану курылмасы да төзелгән. Бу эшкә 280 мең кеше җәлеп ителә. Бүген Казанда шушы вакыйганың 80 еллыгына багышланган төбәкара фәнни конференция узды. Безнең Иске Шәшкап авылында инде 1941 елда штаб була. Ул инде штаб менә безнең Казаннан килгән эшчеләрне кабул итеп, аларга торак биреп, аларга хезмәт кораллары биреп инде ул штаб инде безнең ниткән ул эшләрне алып барган. Кайбыш районының Иске Шәшкап авылы мәктәбе директоры Айрат Кәлимуллин Казан коймасы тарихын 5 ел диккать белән өйрәнә. Кайбыш җирлегендә генә 59 чакрым окоп казыганнар. Әле хәзер дә сакланган урыннары бар ди. Ул гади окоплар гына түгел, ул инде төрле инженер сталыгы белән эшләнгән окоплар. Аны махсус төзегәннәр. Шушы дошман әгәр дә Мәскәү операциясендә без җиңелсәк дип, без инде ул дошманны Сура һәм Казан окоплары аша туктатырбыз дип ниятләнгән булганнар ул вакытта ТАССР җитәкчеләре. Бүгенге конференциягә Татарстан һәм Чувашия галимнәре җыелды. Чара Бөек Ватан сугышы елларындагы дошман яуыннан саклау кырылмалары төзелгәнгә 80 ел тулуга багышлана. Әлеге дата уңайыннан Татарстан белән Чувашиядә тылдагылар батырлыгы дип аталган ватанпәрвәрлек марафоны узды. Галимнәр алга табада Казан коймасын җентекләп өйрәнәчәк. Хәзерге Апас, Яшел Үзән, Кайбыш, Тәтеш һәм Спас районы территориясын узды. Бу вакыйга әлбәттә бүгенге көндә Бөек Ватан сугышын елларында халыкның хезмәт батырлыгы үрнәге булып тора. Дошманнан саклану чарасын төзү 1941 елның октябрь аенда башлана һәм 42 елның февраленә кадәр дәвам итә. Бу исә зәмхәри суык кыш айлары дигән сүз. Окоп казу өчен иң беренче чиратта тирән карны көрәргә кирәк була. Инде кар астындагы җирнең таш кебек туң булуын барыбыз да беләбез. Бу чорда бернинди заманча техника да булмый. Бары тик сугышка китмичә калган өлкәннәр, хатын-кызлар һәм балалар тир түгеп хезмәт куялар. Шул чордагы әлеге объектлар һич кенә дә югалырга тиеш түгел ди бүген монда җыелган тарихчылар. Әбиләребез күз яше белән искә алып сөйләгән Казан коймасының озынлыгы 331 километр булган, окопның тирәнлеге 3 метр, киңлеге 7 метрдан артык. Анда танкларга каршы ныгытма 397 команда пункты һәм 419 землянка төзелгән. Бәхеткә фашистлар монда килеп җитми. Окоплар басуларда казылганга еллар узу белән җирләр эшкәртелеп юкка чыкканнар. Вот эти складировали, никаких этих нет. Всем, что под рукой. Под рукой. Менә Чувашиядагы землянкалар хәзер дә бар, чөнки алар аулак урында урманнар эчендә. Бу тарихи урыннарны саклап калу һәм яшь буынга әби-бабаларыбызның хезмәт батырлыгы турында сөйләргә кирәк ди күрше республикадан килгән министр.
Для нас было очень важно показать нашим детям в Чувашской республике, в Татарстане. Татарстан һәм Чувашиядәге яшь буынга моны аңлату бик мөһим. Безнең халык сугыш елларында да хәзердә янәшә булган, ярдәмләшеп яшәгән, авырлыкларны бергә җиңгәннәр. Люди самоотверженным своим трудом. Әле бит бүгенге көннәрдә дә шул вакыйганың шаһитлары бар. Өлкән буын вәкилләреннән шул чордагы хатирәләрне сораштыру һәм мәгълүматны яшьләргә җиткерү безнең бурыч. Бүгенге конференциядә студентлар да күп. Алар булачак тарихчылар Күкмара Кызылләйсән Казан коймасы буенча фәнни эзләнү үткәргә җыена. Безнең бабайлар да, әбиләр дә буларда катнашкандар. Шуңа күрә мин шуннан да уйлыйм, бу тема безгә бик якын. Анда татарлар, руслар, чуашлар, хәтта Идел буена эвакуацияләнгән Литва, Украина һәм башка милләт вәкилләре эшләгән. Саклану корылмасын 100 көн эчендә 280 мең кеше төзегән. Бу катлаулы хезмәт төрле халыкларның авыр вакыттагы бердәмлек билгесе. Шуңа да әби-бабаларыбызның тире түгелгән бу урыннарны саклап калу бик мөһим бурыч ди тарихчылар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген саклау корылмаларын төзеп бетерүнең 80 еллыгына багышланган чара Татар дәүләт филармониясендә узды. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Чувашия башлыгы Олег Николаев катнаша. Ике республика җитәкчелеге тылдагылар батырлыгы патриотик марафонын оештыручыларны һәм анда катнашучыларны да бүләкләде. Аларга Казан коймасы һәм Чувашиядәге саклау корылмасы төзелүгә 80 ел медальләре дә тапшырдылар. Концерт от героев былых времен җыры белән башланды. Сәхнәдә Татарстан дәүләт камера хоры. Залда Татарстан һәм Чувашия республикасы делегациясе, хәрби уку йортлары курсантлары, офицерлар. Казан коймасы һәм Чувашиядәге саклау корылмасы төзелүгә 80 ел тулу уңаеннан аларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Чувашия республикасы башлыгы Олег Николаев котлады. По Татарстану только более 100 тысяч человек было задействовано. Это шла война. Никакой техники не было, все было в ручном труде, и наши люди справились, наши предки справились с этой задачей. Поэтому поклон всем людям, которые принимали участие, и, конечно же, слова особой благодарности историкам, организатором вот этого марафона. Разносторонняя, разноплановая передача информации о тяжелых временах дней Великой Отечественной войны позволит, с одной стороны, почувствовать всецело тяжесть этих дней. Самое главное, передавать вот эти эмоции и состояние подрастающему поколению. Ике республика җитәкчелеге тылдагылар батырлыгы марафонында актив катнашучыларга бүләкләр дә тапшырды. Күрше республикадан килгән делегатлар Татарстан президенты рәхмәт хатын алды. Безнең республика делегатларына Чувашия башлыгы Казан коймасы һәм Чувашиядәге саклау корылмасы төзелүгә 80 ел дигән медаль тапшырды. Аңа республиканың мәдәният өлкәсенә инновацияләр кертү үзәге директоры Алсу Мифтахова, Татарстан дәүләт камера хоры җитәкчесе Миләүшә Таминдарова лайык. Медаль шулай ук 5 ел Казан коймасын өйрәнгән Айрат Каримуллинга да тапшырылды. Аның тырышлыгы белән төбәк-ара марафон булдырыла да. Кайбыш районы Иске Чәчкәп авылы мәктәбе директоры бу тарихи вакыйгаларны өйрәнүгә яшь буынны да этәрә. Иң беренче минем балаларымнан башлана, балаларым, аннары минем укучыларым, аннары укучан танышлары шулай итеп әкренләп тарала. Берәм-берәм шулай итеп без инде республика һәм республикадан тыш үзебезнең менә Казан коймасы дигән теманы таратырга тырышабыз инде. Филармония сәхнәсендә бүген кунаклар да Чувашия җыр һәм бию ансамбле музыкаль спектакль тәкъдим итте. Тантаналы чара исә җиңү көне җырын башкару белән тәмамланды. Динәк Самдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Без дәвам итәбез. Татарстанда елның иң зур вакыйгаларының берсе Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар башланырга бер атна калды. Кунаклар һәм татарстанлылар өчен нинди вакыйгалар әзерләнүе турында бүген хөкүмәт йортында журналистларга да сөйләделәр. 19-ннан алып 21 майга кадәр Татарстанда халыкара дәрәҗәдәге форум, саммитлар узачак. Россия ислам дөньясы, Казан саммит, Бөтен Россия дин әһелләре корылтайы. Аларга дөньяның 40лап иленнән катнашучылары чакырылган. Иң төп чара 21 майда Изге Болгар җирендә узачак. Барыс хакында да тулырак Фәрүзә Мәҗидова. Татарстан зур юбилейга әзерләнә. Инде нәкъ бер атнадан тантаналар башланып китәчәк. Бу көннәрдә тарихи вакыйгалар көтелә. Иң зур гыйбадәт йорты салыначак урында аттракционнарны сүтеп бетергәннәр. Бүген монда зур төзелешкә әзерлек бара. 20 майда мәчетнең нигезенә беренче ташны салачаклар. Әгәр бүгенге кебек яңгырлы булмаса, күмәк намазда укылачак.
Җәмик мәчетен төзи башлау Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә багышланган төп чараларның берсе. Ул 10 мең кешене сыйдырырга тиеш. Җәмик мәчете дигәндә, беренчедән без бер җирдән дә копия алмыйбыз. Андай мәчетләр күп, дөнья күләмендә дә безнең үзебезнең тарихи, татарлык нигезендә, Казанлык нигезендә, Казан шәһәренә тарихи яктан да архитектура белән туры килсен дип, без менә инде бәйге игълан итеп, һәм аны җиңүче булгачтан, алар каршында куячакбыз бурыч, без аны нинди җәмик мәчете итеп күрәбез. Бәйрәм чаралары 3 көн барачак. Алар башкалада башланып китә. 19 майда Казан саммит ачыла. Аның төп темасы хәләл индустриясе үсеше. 100дән артык секция эшләр дип көтелә. Мастер-класслар узачак. Бу форумга Россия һәм чит илләрдән 5000 кеше килергә тиеш. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә узучы Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышына да бөтен дөньядан кунаклар чакырылган. Алжирдан, Бахрейннан, Мисырдан, Индонезиядан, Иорданиядан, Ирактан, Сенегал, 30 тирәсе чит илдәге Россиядә эшли торган чит ил вәкилләре катнашачак. Шуңа күрә безнең география бик зур, кунакларны бөтен төрле илләрдән көтәбез. 19-ннан алып 21-нә кадәр Татарстанда бөтен Россия дин әһелләре форумы узачак. Аның темасы милли үзаң һәм дин. 1100 дин әһеле Казанга җыела. Алар арасында Төркия мәчете имамы Исхак Даныш һәм Дубайдан мөселман галиме Шәйх Мәхмүд Әр-Раби дә булачак. Тарихи дата уңаеннан Коръәннең 1803 елда эшләнелгән Казан басмасын кабат нәшер итәчәкләр. Аның әлбәттә шрифты алмашына һәм ул шрифт турында әйтелеп киткәне бар инде. Шуңа күрә яңартылган шрифт белән һәм төзәтмәләр кертү белән ул фәнни яктан да, бик тарихи яктан да бик кирәкле ачыш һәм яңалык булып яңгырыячак. 1100 лет назад, на слияние Волги и Камы, булгарский народ выбрал ислам. Юбилейга багышлап Әхмәт ибн Фатланның Идел буе Булгарына сәфәре турындагы фильм төшерелде. Ул тамашачыны 920 елларга алып кайтачак. Багдад шәһәреннән мөселман илчеләре нәкъ шул чорда Булгарга кузгала. Татарстанлылар аны кинотеатрларда күрә алачак. Прежде всего ты обязан был еще весной прислать свою дочь царю Аарону в жены. Теперь мне придется отвезти ее самому. Бәйрәмнең төп тантаналары 21 майда Булгарда узачак. Монда федераль дәрәҗәдәге җитәкчеләрнең килүе көтелә. Исегезгә төшерик, юбилейны оештыру комитетын вице-премьер Марат Хуснуллин җитәкли. 21 көнне Булгарда 1100 еллыкны уздыру комитеты утырышы планлаштырыла. Татарстан районнары һәм башка төбәкләрдән килүчеләрне Булгарга илтү өчен махсус автобуслар җибәреләчәк. Для этого, конечно, в республике, в соседних субъектах Российской Федерации созданы все комфортные условия для того, чтобы прибывали. 21 майда без барыбызда шушы зур бәйрәмгә килеп, тагын изге җирдә дугалар кылып бергәлекне күрсәтсәк, безнең өчен, татарлар өчен, ислам өчен бу бик мөһим һәм бик кирәкле дип без саныйбыз. Шушы көнне Булгар җирендә юбилейга багышлап чыгарылган махсус марка тәкъдим ителәчәк. Көндезге 11дә төп чара җыен башланып китә. Также сценическая площадка в этом году. Булгарда бу көнне Татарстанның танылган җырчылары катнашында зур концерт булачак. Мөнәҗәтләр, бәйтләр дә тыңларга мөмкин. Кунаклар күңеленә хуш килер дип уйлыйбыз. Казан Кремле һәм Булгарның Ак мәчете диварларында яктылык һәм нурлар белән ясалган шоу карап булачак. Казанда ул 19 майдан алып 21-нә кадәр уздырыла. Булгарда 20-се һәм 21-е. Кунаклар күп булачак. Майның 1-нче 10 көнендә генә изге Булгар җиренә 20 мең кеше килгән инде. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда тотрыксыз һава торышы саклана. Республика аша атмосфера фронты уза. Шуңа күрә сизелерлек суытты. Синоптиклар алдагы көннәрдә дә явым-төшемнәр фаразлый. Иртәгә иртән һәм көндез Татарстанда урыны белән яңгырлар явачак, яшын көтелә. Җилнең тизлеге секундына 20 метрга җитәргә мөмкин. Төнлә температура +2 градус тирәсе. Җомга һәм шимбә көннәрендә дә һава торышы тотрыксыз булыр дип фаразлана. Яңгыр явып туру сәбәпле Татарстанда чәчүдә тоткарлана. Яз соң килгәнгә эшләр булай да бер атнага соңары башланган иде. Һава шартлары чәчүне тагын берничә көнгә тоткарлый. Бу атнада эш куәте 20%-ка кимәгән дип әйтергә кирәк. Бүген 22 районның механизаторлары кырларга чыга алмаган. Узган ел бу вакытка 60% чәчүлек мәйданы эшкәртелгән булса, быел бу сан 44% кына. Әлмәт районында әлегә 48 мең гектар җирнең яртысына гына чәчелгән. Эшләрен тулысынча тәмамлаган фермерлар да бар. Язгы кыр эшләре барышы турында бүген район җитәкчелеге үткәргән киңәшмәдә дә сөйләштеләр.
делают пока все возможное, конечно, для того, чтобы все-таки оптимальные сроки провести эффективные работы. Авыл хезмәтчәннәре эшләрне план буенча башкарырга тырыша, әмма алга табада яңгырлар туктамый икән, эш барышына үзгәрешләр кертергә туры киләчәк. Кайбер культураларны соң утыртудан файда юк. Иртәгә Әлмәттә яңа автобуслар йөри башлаячак. Шәһәргә 8 дәнәдә уңайлы газель машиналары кайтартылган. Алар маршрутка АППАТ оешмасы автобуслары урынына чыгачак. Әлеге предприятиянең транспорты исә шәһәр-ара маршрутларда гына йөрәячәк. Шәһәр маршрутлары өчен җаваплы итеп Әлмәт транспорты идарәсе билгеләнгән. Район башлыгы президент автопаркны яңарту тәкъдимен хуплады дип белдерде. Беренче булып яңа газельләр Урсала һәм ДСРК микрорайоннарына да юл тотачак. Казанда ел башыннан юлда автомобильләр саны күзгә күренеп азайды. Машина бәясе арту ни рәвешле бүкеләргә йогынты ясаганын реальный время интернет газетасыннан укый аласыз. Чечен сәнгате күргәзмәсе Бөек Ватан сугышында чечен халкының тормышы турында бүреләр спектакле, милли ансамбльләр концерты. Татарстанда иртәгәдән Чечня Республикасы көннәре башлана. Бүген кунаклар Казанның мәдәни учреждениеләр белән танышты, хезмәттәшлеге өчен беренче элемтәләрендә җайлады. Делегация җитәкчесе Чечняның мәдәният министры Айшат Кадырова. Алар Казанда нәрсә карарга планлаштыра, үзләре нәрсә күрсәтәчәк? Бу хакта Рания Абдрахманова. Чечня Республикасы делегациясының Казандагы сәфәре милли китапханәдән башланды. Юктан түгел, Чечняда да шундый ук китапханә бар. Ул Әбүзәр Айдамиров исемен йөртә. Анда 1 500 000 китап исәпләнә. В Казани приходит молодежь. На что приходит? Китап алуның автоматлашкан системасы балалар өчен зона иҗади лабораторияләр. Чечня мәдәният министры Айшат Кадырова барысында кызыксынып карый. Стеллажларның берсендә чечен басмалары күргәзмәсе әтисе турындагы китапта бар. Аларны махсус Татарстанда Чечня Республикасы көннәре өчен әзерләгәннәр. Мәдәни программа 3 көнлек. Все эти дни наши сотрудники культуры. Берничә көн дәвамында безнең мәдәният тармагы хезмәткәрләре үзара тәҗрибә уртаклашачак. Киләчәктә бергә эшләү юлларын эзләргә җыенабыз. Әле күп нәрсә күрергә өлгермәдек. Шәһәрне карадык, милли ризыклар белән таныштык. Мин Казандагы мәдәният учреждениеләренең күбесендә булырга җыенам. Планирую посетить все культурные учреждения. Чечен сәнгате белән Казан халкы инде иртәгәдән үк таныша алачак. Казан Кремлендә Чечня Республикасы музее үз экспонатларын тәкъдим итә. Бу милли киемнәр, зәркән эшләнмәләре, көн күреш әйберләре һәм әлбәттә инде картиналар. Мәдәни программа сәхнәдә дәвам итә. Иртәгә Галиәскәр Камал исемендәге театрда бүреләр спектаклен күрсәтәчәкләр. Аны Михаил Лермонтов исемендәге Рус дәүләт драма театры тәкъдим итә. Әсәр репрессиялар вакытында тауларда качып яшәгән чечен халкы тормышын сүрәтли. Кунаклар өчен Татарстан мәдәни яктан гына түгел, туризм өлкәсендә дә кызыклы. Кайбер илләр белән аралар эзелү сәбәпле ил эчендәге сәяхәтләр өчен яңа мөмкинлекләр ачылады кунаклар. Между Чеченской республикой и Татарстаном. Чечня Республикасы белән Татарстан арасында мәдәни багланышлардан ныгыту бик вакытлы дип саныйм, чөнки дөнья шундый чорда яшәгәндә безгә бердәм булуыбызны Россия халкының бердәмлеген сүздә түгел, эш белән күрсәтергә кирәк. Татарстан белән Чечня Республикасы арасындагы дуслык күпрәк күптән бар. Ике төбәк министрлыклары автомобиль юллары төзү юнәлешендә бергә эшли. Чечняның йөк машиналары базары тулысынча диярлек Татарстанның КАМАЗларыннан гыйбарәт. Моңа әлбәттә ике республика җитәкчелегенең дуслыгы нигез булып тора. Отношения президента. Татарстан президенты һәм Чечня Республикасы башлыгы мөнәсәбәтләренә карап, безгә дә үзара хезмәттәшлек итәргә, министрлыклар белән эшләргә җайлы. Россиядәге бөтен яңа технологияләр башта Татарстанда барлыкка килә. Сез алдынгы төбәк икәнне беләбез. Кунакчылыкка җавап итеп Татарстан халкында Грозныйда көтәләр. Киләчәктә Чечня халкы да Татарстан мәдәнияте белән таныша алачак. Безнең республикабыз арасында мөнәсәбәтләр алар ел саен арта бара һәм без уйлыйбыз менә бу көннәр алар киләчәккә бик зур этәргеч булыр иде безнең мәдәнияттәге һәм сәясәт ягыннан да мөнәсәбәтләр өчен. Киләсе елда без андый көннәрне әлбәттә үткәргә хыялланабыз. Татарлар белән чеченнарның уртак якларына да игътибар иткәннәр, бигрәк тә милли ризыклар, мәдәниятләр охшашлыгы турында бүлеште кунаклар. Тагын бер шундый охшаш юнәлеш милли киемнәр. Ике республикада да мөселманнар яшәү һәм икътисади вәзгыятькә бәйле рәвештә Татарстанда чечен брендлары барлыкка килергә мөмкин. Бу хакта тулырак дизайнерлар белән очрашып сөйләшәчәкләр. Рания Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бу елларда 14-15 май көннәрендә башкалада йөгерү буенча Казан марафоны узачак. Шуның белән бәйле рәвештә кайбер юлларны ябачаклар. Шимбә көнне көндезге 2-дән кичке 5-кә кадәр Мәскәү, Сул һәм Уңбулак, Кремль ярбуе, Профсоюз, Чернышевский урамнарында машиналар йөреше туктатыла. Казанның 1000 еллык мәйданы ашада юл ябык булачак. Шулай ук якшәмбе көнне иртәнге 6-дан кайбер урамнарга машина белән кирип булмаячак. Хәрәкәт шикләнгән урамнарның тулы исемлеген экранда күрәсез. Шулай ук аларны Казан марафоны сайтыннан да табып карарга мөмкин.
Безнең бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Репортажларны һәм яңалыкларны шулай ук телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә һәм Telegram каналында да карый аласыз. Көн яңгырлы иде, шуңа күрә бүген программа ахырында без сезгә Идел елгасы күренеше һәм акчарлыклар белән хозурланырга тәкъдим итәбез. Әлеге кадрларны операторыбыз Илшат Мөхәммәтов Казан елга портында төшереп алды. Свежие овощи, классические приправы и сыр для жарки. В этом секрет идеального пикника. Серновский халымис для гриля и мангала. Вкусные майские. Яз сәлеме! Назлы җырлардан, дәртле биюләрдән төзелгән зур концерт. 17 май Шиләбе, 18 май Екатеринбург, 19 май Төмән шәһәрләрендә гастрольдә Резида Шәрәфиева, Рөстәм Закиров, Лейсән Махмутова, Рөстәм Асаев һәм Казан бию ансамбле башлана 19 сәгатьтә. İhtibar! Bunca Taş İstrada Teatrı Yalt isimli tamaşası bilen Qabat Qazanda 17 may Dərvişlər Bistəsi 19 may Lenin Mədəniyyət Sarayı 20 may Filarmoniya Rəğim ediniz. Bizning тамашада күрешик, рәхәтләнеп күрешик. 12+. Квартиры почти в рассрочку. Переплата на весь период всего 91 тысяча рублей за 30 лет. Акбарсдом. Дом там, где мы. КТ легких. Низкодозовый протокол за 1900 рублей. Телефон в Казани 205 205 0. 205 205 0. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Циклон йогынтысында җөмһүриятебездә тотрыксыз һава торышы урнашты. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазына һәм Әлмәттә алмашынучан болытлы һава, яңгыр явачак, 10 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада сүрән көн температура 13 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида яңгырлы, җылылык нибары 14 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта явым төшемнәр 13 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә болытлы, яңгыр 12 градуска кадәр җылыта. Чистая Нурлатма, Мадышта алмашынучан болытлы һава, урыны белән яңгыр, температура 13 градус. Алдагы көннәрдә шулай яңгырлы һава торышы саклана. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Лучший протез тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Казанның чәчәк үстерүчеләре 11-12 май көннәрендә Химиклар сараена чәчәк ярминкәсенә чакыра. Иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр утырту материаллары белән белгечләрнең консультациясендә алырга мөмкин булачак. Мәркәзебез Казанда яңгырлы, температура көндез 13-15 градус җылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 743 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 64%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.